Сәлем кызлар, сезнең белән мин Ләйсән, һәм бүген без сезнең белән стресс чыгарга өйрәнербез. Беренче күнегедә безгә сезнең белән калын каеш кирәк булачак. Аның белән без үзебезне урыйбыз. Сулышны алганда кабыргалар белән каешны этәбез. Сулышны чыгарганда каеш белән үзебезне ныграк урыйбыз. Күнегүне эшләгәндә бик сак булыгыз. Кабыргалар сынмастан. Хәзер куллар белән үзебезне кагабыз. Хәзер без сезнең белән сулышны алганда кулны өскә күтәрәбез, сулышны чыгарганда астка төшәбез. Сулышны алганда бурын белән сулыйбыз, сулышны чыгарганда авыз белән чыгарабыз. Хәзер без сезнең белән чиратлашып, бер аякны, аннары икенчесен кагып чыгабыз. Башта өстән, аннары түбәнгәрәк төшәбез. Хәзерге күнегү белән без шулай ук кулларны каккалап чыгабыз. Йомшак йодрык белән каксак та була. Хәзер йомшак бармаклар белән без сезнең белән шулай баш тирәсен кагып чыгабыз. Шулай йомшак бармаклар белән бит тирәсен, маңгай тирәсен кагып чыгабыз. Ничек җайлы менә шулай каксагыз да була. Хәзер без сезнең белән шушы күнегү белән куллар аякларны селкетеп йомгаклыйбыз. Бу күнегүләр сезгә позитив булырга булышыр. Сәламәт булыгыз.